Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларым, минем язылучыларым. Дөньяда нинди генә хәлләр булып торса да, тормыш барыбер дәвам итә. Хәзерге вакытта өйдә булсак та, бер-беребез белән телефон, WhatsApp яисә Skype аша аралашып, хәбәрләшеп яшик. Мин дә сездән матур видеолар алып торам. Рәхмәт сезгә. Узган тапшыруларымның берсендә WhatsApp группасы аша аралашып яшәүче ашу осталары хакында репортаж күрсәткән идем. Коронавирус афәте алдыннан алар Казанда тагын бер очрашу оештырганнар. Шунсы кызыклы, бу очрашуга Татарстаннан гына түгел, чит өлкәләрдә яшәүче милләттәшләребез, ашу осталары, гармунчылар килгән. Шушы репортажны сезнең игътибарыгызга да тәкъдим итәсем килә. Ашларыгыз тәмле, өйләрегез, тормышларыгыз ямьле булсын. Минем каналга язылырга онытмагыз, сезгә сәламәтлек, уңышлар теләп калам. Күштән эшләр килә тора. Монсы миңадыр инде. Зур рәхмәт. Бүген безнең газиз, кадерле милләттәшләребез җыелган. Татар җыры ерак тарихлардан алып килә халык хәтерен. Уялчан ул, инсаф ягымлы ул, үзе салмак, үзе әкрен. Яшәсәк тә шатлык, бәхет көтеп, татар җыры һаман моң тулы. 1000 ел буе җанга сеңгән моңны мөмкинме соң инде онытуы? Әлбәттә, мөмкин түгел. Бүгенге мәҗлескә безне җыр, моң, гармон һәм инде әлбәттә үзебезнең татар милли ашлары җыйды. Әгәр дә менә шушы 3 нәрсә булмаса, җыр, моң, гармон һәм инде үзебезнең татар ризыклары булмаса, без бүгенге мәҗлескә җыелмас та идек. Рәхмәт килгәнегез өчен, рәхмәт булганыгыз өчен. Әлбәттә инде бүгенге мәҗлес ул гади генә мәҗлес булмаячак, үзенчәлекле мәҗлес булачак. Әлеге мәҗлесне бөтен Татарстан дан итеп сөйләячәк. Менә бүгенге мәҗлесне мин беләсезме нәрсә дип атарга булдым? Таулар белән таулар очрашса да, очрашмаса да, татар белән татар очраша. Аллага шөкер, бүгенге мәҗлестә үзебезнең милләттәшләр җыелды. Бүгенге гаҗәеп матур бәйрәмебезне без инде гармон моңнары белән башлап җибәрик әле, дуслар. Кайда минем егетләр? Көчле алкышлар белән каршылабыз. Безгә ерак Екатеринбург якларыннан кайтучы Фәридә апа да шушы мәҗлескә килгән.
Kadirli türkümdeşlerim, yaktaşlarım, biz 8 gün içip sağlanıp kaçtığımızı varağızmı da. Şunu halde küresim kilip, şunu halde her biriniz bilen tanışasım kilip, her birinizin çın künilden kıçaklısım kilip, yaratıp her birinizini hürmet edip, her birinizin kullarınızını hürmet edip kadın kızlar, varmınların savını. Varmonlarını sağınıp, varmonçalı küresim kilip, şunu hatlı Nurdan yapa. Bravo, vasıçeriz. Şunu hatlı milletli. Kızlar var, uyuşturucular var. Bu grupunu uyuşturucu İlsiyer'in tırmış ipteşi halinde bizni uyuşturup, onlarga söz etmeyince telefonda bir her gün otururga gerek. Şunu hatlı sabır, bulğanı için halimge de bir zor rahmet. Onlarsın indi en zor rahmetini aytasım kerek kızlar Gülnara bilen Rabilge, Alsu bilen Ramilge. Bek zor rahmet sizge mine şu buluşup, mine şu bugünkü günde bizni mine şu erken motor zalga civanınız için Dilber hanım sizge de bek zor rahmet. Şuradan bağlagan kurtardım. Bana niçinlik cesareti kendine ben video konuşmadım. Videosunu da onlarla konuşmuşlar. Başlarında bizimle kızlarla ben üçten не имеет 100 рублей, а имеет 100 рублей. Шуңа именно булган кызлар белән очраштым. Бик күп нәрсәне өйрәндем. Үзем белгәннәрне өйрәттем. İlnat bizning Buvar rayonundan, Fənil bizning Saba Yulbat yaqlarından. Hoş geldiniz. Rahmat sizə bir zo'r. Appa. Kişinin yüzüne qaraysan da, nur şəkildə gezəyəm, şunday rəxət, şunday ikigizdə, şunday motor kişilər Firaya patında aytganda, Firaya pada şunday rəxət edib otura. Mənə bugünkü məcliskə sizdən də көп itib bir olub kelgan kişi yo'q deb aytdilar. Нәрсәдә pişirib olib keldiniz? Гомумән кайсы яклардан келдегез siz? Мен Камтанал районы Улы Кавил авылынан килдем. Менә инде әйтәләр бит, уңган хатын ир бала таба, изге хатын кыз бала таба дип. Мин инде 4 малай үстердем, уңган хатын булдым. Камыр әйберләре күп пешерергә туры килде, өйрәнергә туры килде, экспериментлар ясарга яратам инде мин. Камырларны үзем чәй ясап, үзем өйрәнеп, менә устарып биттем инде. Хәзер шул камырларны эшләргә дә өйрәттем инде. Воздушный камырлар бик тәмле дип әйтәләр, бик мактыйлар. Резида апа siz, Reyhan apa deyip siz bulasız, Jevide yok mu? Jevide apa kelmagan yaxshi. G'abila siz, Rimat siz, sizga to'g'ri kelar Rimma ismi. Zulfiya siz, bek yaxshi. Qizlarning eng o'nganlari, eng bo'lganlari. Aktanışla ikinci Şveysariya'da. Anda bir unvan, aşk ustaları yaşaylar. Şu an böyle bana kızında aktanışla çakrabız. Aktanışın sabah koyuları bir matorolar. Bir üzün çelikli bulanlar. Men bu gruppaga kirmadik şartman, pişirgadik yaratam, endi yong'oq aybir bular, birinchi pishirib qarang, ko'pgina. Shundan qo'yam fotosin. O'zim tabikmaklar, balishlar pishirgan yaratam, qozilar pishirgan yaratam, o'zimizga ikkinchi turga. Sizga retseptlar bilan bo'lishganimda rahmat shu gruppa uchun.
тумышым белән Буа районы Килбираз авылына Чаллыда яшим. Күптән 78 елдан бирле. Менә бу группага керүемнән бик шат, арасында бик яратам. Сорман районында Рамтама авылында яшим. Ирем белән 37 ел яшибез. 5 балам бар. Дөресрәге 4 балам бар. Но берсе приемный. 5 авыллар. Sizning